Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба койбір темалар турында. Түбәдә йөрү куркыныч, шолда бәлек булмаганнар катнашында аздан гына фаҗига булмый калды. Намаз вакытлары үзгәрә 7-8 августтан нинди вакытка карарга? Татарстанда коронавирустан тагын 2 үлем теркәлде. 20 июльдә 84 яшьлек шоллы кешесе вафат булды. Ул йогышлы авырлар хастаханәсенә пневмонияның урта авыр формасы белән салына. Тикшерү барышында коронавирус инфекциясе барлыгы ачыклана. Пациентның хәле хроник йөрәк кан тамырлары авырларының кискенләшүе аркасында авырая. Икенче үлем очрагы 25 июльдә теркәлгән. 63 яшьлек Ират 23 июльдә Казанның 18 үзәк шәһәр клиник хастаханәсенә 2 яклы пневмония һәм коронавирус инфекциясе белән салына. Үпкә һәм баш мие шешү сәбәпле үлем теркәлә. Соңгы тәүлектә Татарстанда коронавирус белән авыруның 30 яңа очрагы ачыкланган. Алар арасында 2 шәһәрдәшебез дә бар. Пандемия башланганнан бирле республикада COVID-19 вирусы белән 5781 кеше зарарланган, шуларның 810 чаллыда. Чит ил студентларын Татарстан югары уку йортларына 2 атналык изоляциядан соң гына кертәчәкләр. Студентлар Россиягә килгәннән соң 12 көнне коронавируска тест тапшырырга тиеш. Югары уку йортлары студентларның төрле төркемнәрен мөмкин кадәр аерырга һәм һәрберсенә аерым бүлмә беркетергә тиеш. Тугай тораклар өчен дә яңа таләпләр барлыкка килде. Студентларны урнаштыру алдыннан генераль җыештыру ясалырга тиеш һәм кергәндә температураны күзәтү мәҗбүри. Татарстан Республикасы буенча Роспотребнадзор җитәкчесе урынбасары Марина Трофимова хәбәр иткәнчә, коронавирус пандемиясе белән бәйле рәвештә студентлар яңа уку елында битле киеп йөриячәк, ә укытучыларга перчаткалар да кияргә туры киләчәк. Моннан тыш, керүдән көн саен температураны үлчәү процедурасы да мәҗбүри булачак. Педагогик состав һәм башка персонал да битле һәм перчаткалардан эшләргә тиеш дип билгеләп үтте Трофимова. Искәрмә булып, иҗади дәресләр уздыру вакытында лектор һәм студентлар битлекләрсез була ала. Бәләгә бер адым. Шушы көннәрдә битараф булмаган шәһәрдәшләр 29-12 йортының түбәсендә 13 яшьтән алып 14 яшьлек кызларны күрәләр. Шәһәрдәшләр МЧС хезмәткәрләренә мөрәҗәгать итә. Коткаручылар килеп кызларны түбәдән төшерә. Хәзер әлеге укучылар һәм аларның ата-аналары белән полиция хезмәткәрләре эшли. Ә түбәгә юлны ябып куйдылар. Безнең иҗат төркеме түбәдәге яшүсмерләр белән охшаш очраклар булган йортларны тикшереп карарга булды. Белгечләр вакыт узгач та үзләренең эшләре онытмаганмы? Киләсе сюжетта. Без хәзер 54-13 йортында торабыз. Күргәнегезчә, түбәгә юл ачык, димәк, теләсә нинди вакытта яшьләр түбәгә менеп бирдә фаҗига булырга мөмкин. Җылы строй ремонт идарәче компаниясе директоры Руслан Кәримов сүзләренә караганда, күп катлы йортларны карап чыгу график нигезендә башкарыла. 54-13 йортының түбәсенә ачык ишекләр турында алар безнең телекомпаниядан білде. Түбәгә якын арада керү юлын ябарга сүз бирделәр. Каждый день мы по несколько, по 6, по 7 меняем замков. Просто срезают. Я не знаю, кто это, молодежь или кто, с какими намерениями только. Рейдыбызның икенче ноктасы булып 11-01 йорты булды. Әлеге стеналардагы язмага карасагыз, яшьләр монда еш кунак дип әйтергә мөмкин. Әмма әлеге түбәгә барасы ишек ябык, бирдән чыгып булмый. Безнең эксперимент торак коммуналь хезмәтләренең тырышлыгына карамастан торак йортларының түбәсенә эләгергә мөмкин булуын раслады. Димәк, хезмәт күрсәтүче оешмаларга гына ышанып калмыйча, әти-әниләргә дә балаларына карата игътибарлык булырга кирәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Сергей Кищенко, яңалыклар. Чаллы башкарма комитеты яшьләр эшләре буенча идарә башлыгы вазифасына сайлап алуны игълан итте. Гаризалар 11 августка кадәр кабул ителәчәк. Исегезгә төшерәбез, моңа кадәр Татарстан Республикасы яшьләр эшләре, спорт һәм туризм министры Дамир Фаттахов шәһәр башкарма комитеты структурасында яңа идарә башлыгы постына ачык конкурс игълан иткән иде. Претендентларга анкета тутырга, үзләренең һөнәри һәм иҗтимагый тәҗрибәсен тасвирларга, идарәдә үз эшеңне күз алларга кирәк, кирәкле документлар исемлегенә, шулай ук 2030 елга кадәр шәһәрдә яшьләр сәясәтен үстерү стратегиясе, шәһәр яшьләре өчен авторлык проекты һәм үзе турында видео презентация да керә.
Татарстанның Тукай районында бал кортларының күпләп үлүен теркәделәр. Беренче исәпләүләр буенча 200 умарта күчеп һәлак булган. Бу хакта Тукай районының умартачылык һәм аквакультура буенча белгече Светлана Латыпова сөйләде. Калмия, Калмаш, Күскәй, Кече Шилне авыл җирлекләре зыян күрде дип хәбәр итте Латыпова. Аның сүзләренә караганда, умарталарның һәлак булуына басуларны корткычларга каршы эшкәртү сәбәп булган. Тулайым алганда Латыпова быел бал уңышы яхшы булыр дип ышандыра. Умартачылар инде бал ала башлады дип искәртте ул. 2019 елда басуларны пестицидлар белән кысаксыз эшкәртү республикада умарталарның күпләп һәлак булуына китергән иде. Шолы тротуарларында һәм җәйләүләр кичүендә шәһәрдәшләр өчен кисәтүләр барлыкка килде. Баланы кулга ал, велосипедтан төш, наушникларыңны сал дигән сүзләр халыкны игътибарын җәлеп итүгә юнәлдерелгән. Акция автоинспекторлар һәм шәһәр активистлары белән берлектә үткәрелә. Тулырак мәгълүмат алга таба. ЮХИД хезмәткәрләре хәбәр иткәнчә, 2020 елның 7 ае эчендә Шолда 44 кешене җәяүлеләр юлында бәрдергәннәр. Берсе вафат. 30 юл транспорт һәлакәтендә җәяүлеләр үзләре гаепле. Госавтоинспекция напоминает водителям, что согласно правилам дорожного движения, водитель транспортного средства, приближающегося к нерегулируемому пешеходному переходу, обязан снизить скорость или остановиться перед переходом, чтобы пропустить пешеходов, переходящих проезжую часть, либо вступивших на нее для осуществления перехода. Особенно следует быть внимательными, если поблизости имеется образовательное учреждение и рядом с проезжей частью находятся дети. Активистлар әлеге асфальттагы язмаларның нәтиҗәләре булыр дип ышана. Шәһәрдәшләр дә мондый яңалыкларга бик шат. Бу язулар җәяүлеләрне тәртипкә, җаваплылыкка өйрәтер дип өметләнәләр. Мы сами так переходим за руку обычно. Либо он, сидя в велосипеде, переходит, либо за руку берем. Мы его приучаем так, чтобы он сам нам руку давал при переходе через дорогу. Я отношусь к этому положительно, потому что на самом деле очень много пешеходов, которые не снимают наушников. Вот, на самом деле и на велосипедах тоже проезжают. И иногда машина не успевает отреагировать. 1 сентябрьгә кадәр бу язулар шәһәрнең барлык җәяүлеләр кичү алдыннан булыр дип планлаштырыла. Лилия Гадзинали, Нурсултанов, яңалыклар. Татарстанда 7 августта намаз вакытлары үзгәрә. Бу хакта Татарстан Республикасы Диния нәзарәте матбугат хезмәте хәбәр итә. Май ае башыннан алып 7 августка кадәр безнең төбәкнең географик үзенчәлекләрен истә тотып, ястү намазы кояш баеп сәгать ярым узганнан соң сәхәр вакыты һәм иртәнге намазның башы кояш чыгарга 2 сәгать кала куелган иде. 7 августтан инде безнең шәфәк аклыгы күренә башлый. Югала башлый дияргә кирәк. Һәм инде югалган сәбәпле шәфәк аклыгы ястү намазы керә. Һәм инде шул нисбәттән инде менә 7 августта безнең намаз вакытлары үзгәреше булачак. Ул да исә инде безнең 7 август ястү намазы укылачак соңрак 1 сәгатькә 21:54 минутта. Һәм 8 август инде иртәнге вакытта сәхәр тамам вакыты үзгәрәчәк. Ул да исә инде 23 сәгать 58 минутта сәхәр тамам вакыты булачак. Озак тәнәфестән соң Чаллыда Удмуртия күргәзмә үзәгенең җәйге сәүдә рәтләре оештырылачак. Россия төбәкләреннән килгән эшкуарлар халык яратып алган продукцияне тәкъдим итәчәк. Үзбәкстанның татлы җиләк-җимешләр, Вологдадан кирәкле яраклар, натураль тирдән эшләнгән аксессуарлар, Самарадан мой, Перемнән җимешләр һәм чикләвекләр, Удмуртиядән мой продукциясе һәм казылыклар, Азов хәлвәсе, чәй, бал, киптерелгән җиләк-җимеш, Камчаткадан балык, шулай ук сезонлы кием-салым, йорт өчен кирәк яраклар, сәламәтлек һәм матурлык өчен товарлар тәкъдим ителәчәк. Сәүдә рәтләре буйлап йөргәндә битле һәм перчаткалар кию кирәк, социаль дистанцияны саклау таләп ителә. Сатып алучылар өчен бушлай антисептиклар куелачак. Җәйге сәүдә рәтләре 32 комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янында эшләячәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гадзина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Внимание! В выставочном центре «Экспо-Кама» с 7 по 30 августа. Выставка-продажа индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспо-Кама». 0+. Рустикс Детейлинг. Наномойка, жидкое стекло, полировка фар и кузова, химчистка, удаление царапин, нанокерамика. Телефон 783 201. Телефон 783 001.